Узган һәр чорның, һәр дәүрнең җитди вакыйгалары хәзер инде авыл тарихына әверелгән. Бигрәк тә авыл тарихын мәчетләрдән, диннән, дини истәлекләрдән башка күз алдына китерү мөмкин түгел. Әтнә районының иске Өҗем авылы тарихы Казан ханлыгы чорыннан мәгълүм. Күптән түгел әлеге авылда тантаналы рәвештә иман йорты ачылды. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһанның вакыйга урыныннан махсус репортажы. Я Раббым, Алла шушы иске Өҗем халкына шушы мәхәллә хәйр бәрәкәтләр насыйп әйләп. Аллаһу әкбәр дип әйтер өчен күтәрелгән куллар арасында гомер буе эшләп сөялләнеп беткәннәре дә, сабыйлыгы аңкып торган йомшаклары да бар. Барсы да хәзрәт кылган дога теләкләрнең кабул булуын теләп амин итә. Бу көннәрне кайчаннан бирле көтте авыл халкы. Мәчет ачылышын күрергә махсус кайткан Габделхәлим абыйның сөенече эченә сыймый, күзләренә яшь килә. Бик сөенәм шул хәтле. Шуңа күрә гел кайтырга тырышам. Садахамны да алып кайттым. Үзем дә бик теләп кайттым, яратып. Рәхмәт. Иске Өҗем халкының шатлыгын элеккеге мөфти Госман хәзрәт Исхакый, Татарстан Республикасы президенты аппараты һәм Әтнә районы җитәкчелеге вәкилләре дә уртаклашты. Районыбызда ачылган мәчетләрнең 36-нчысы Заманында Иске Өҗем авылының 2 катлы мәчете дә, даны тирә-якларга таралган мәдрәсәсе дә булган. Тарихи чыганакларга караганда аны 1894 елда Мулла Фазыл Рәхмәтуллин төзеткән була. Ләкин илдәге тискәре вакыйгалар нәтиҗәсендә мәчет 1934 елда бетерелә. 40 ел шушы авылда сыер савучы булып эшләгән Сәвия Усманова мәдрәсәле мәчетнең манарасын кисү тарихын элгәрләрдән ишетеп калган. Безнең ул мәчетебез бик узын йымынга караганда клуб узынлыгында ук булгандыр, 2 катлы ел. Аның инде шуннан соң аны клуб иттеләр, ашлык тутырдылар аңа ие мәчетне. Ул манаранан төшкәннәрен менә алдагы шуларны күргән бабайлар дип әйтим инде, әниләр дип әйтим, манара төшмисе селкенеп торган диде ул. Күңеле йомшарган Сәвия апа күзләрен яшереп сөйли. Манараны кискән кеше нәселенең дә язмышы гыйбрәт алырлык. Кискән кеше авылдан чыгып киткән, хәтта аның улы кызы кайтканнан соң шушында әниләр белән бергә эшләгән хатыннарга кайтты. Менә шушының рәнҗүе булгандыр. Туган сайын балаларының күзе булмаган. Менә Сөймбик апай кайткан, Сөймбик апай әйткән, әтинен авылдагы ние арттан барды безнең арттан дип. Ни гаҗәп, авылда озак еллар мәчет ачу җае чыкмый. Шушы авыл кешесе Габделнур агайның йөрәге әрнеп бу хакта сүз кузгалткач кына изге эшне башлап җибәрәләр. Тамчыдан күл җыела дигәндәй, авыл халкының бердәмлеге, иганәчеләр ярдәме белән яңа мәчеткә 2013 елда нигез салына, 2016да манара куела. Бүген тантанага җыелучылар яңа мәчеткә беренче тапкыр тәкбир әйтеп керде. Күрәсең, вәгъдәсе җитмәгән булгандыр. Аллаһыга шөкер, быел мәчет рәсми рәвештә ачылды ди Рауил хәзрәт Зөфәров. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәйр фатихабыз инде безнең Татарстаныбызда 1000 ярым артык мәчет. Һәммәсенә фатихаларыбыз шул. Мәчетләр ачык булсын, азаннары яңгырап торсын. Әгәр дә имам, әлхәмдүлилләh, Аллаһ йортында икән, намазда икән, гыйбадәттә икән, янына авыл халкы да иншалла туплана. Бүгенге көндә инде без инде шушы мәчетебезне тантаналар ачып җибәреп, менә халыкны җыйнап, менә Аллаһка шөкер, менә күп кенә кунакларны җыйнап, төзелештә катнашкан, ярдәм иткән кешеләргә барысына да үзебезнең рәхмәтебезне әйтә алдык. Бәлки менә шушы заграк вакыт салынган мәчет ул тагы да кадерлерәк булыр. Тагы да ләззәтлерәк булыр. Бер эшкуар үзенең акчасына 100% мәчет сала да, аннан соң ул мәчет буш була, ул куркыныч хәл. Менә халык үз акчасы белән, хәләл акчасы белән әзәзләп салып, ничә еллардан соң шушындый шатлыкка иреште икән, димәк бу мәчеттә өмет бар иншалла. Мәчет мәдрәсәле авыллар татарның күренекле шәхесләрен тәрбияләүгә дә зур этәргеч биргән. Шушы авылдан чыккан Лондон университеты профессоры булган шәхес Рәшид Хисматулла улы Рәхмәти Арат та башлангыч белемне мәдрәсәдә ала. Аллаһ Тәгалә иң беренче индергән аяты Иқра иде, ука. Димәк, мәктәп булу.
мәдрәсә булу, Аллаһтан йорты булу, ул аерымча авылга бер бәрәкәт бирә, нур бирә. Чөнки Коръәндә дә әйтелгән, белем ул нур диелгән. Әлегә яңа мәчетнең исеме юк. Бәлки, мәчетнең иман һәм нур чыганагы булуын исәпкә алып, беренче тәкъдим ясаучы Габделнур исеме бирелер. Монысы әлбәттә киләчәк эше, Аллаһ йортын төзүгә катнашы булучыларга рәхмәт әйтү әманәтләрен үтәү өчен оештырылган чара Илия намазын уку белән тәмамланды. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.